Ландыш, рәхимет, тапшыруыбызны башлыйк. Рәхмәт Алмаз. Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Ассаламу алейкум, хөрмәтлеләребез. Һәр барчагызга хәерле эш атналары насыйп булсын. Таң җилләре матур хәбәрләр алып килеп, көнегезне куанычлы вакыйгалар бизәсен. Сезне манзара тапшыруның иҗат төркеме алып баручылары Ландыш Хусейнов белән Алмаз Гәрәев сәламли. Без тапшыруыбызны башларга хәзер. Тәмле булсын сәхифәсендә ашсу ustaсы Резида Хусейнова белән яңача бәрәңге фри әзерләрбез. Бакчадагы көзге эшләр белән авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты Харис Камалиев таныштыра. Авылым иртәсе сәхифәсендә юлыбыз Саба районы Юлбат авылына булыр. Табигатьне яратуым иҗатымда чагыла ди шагыйрә Илзирә Вәлиуллина. Түбән Новгород өлкәсендәге Махинур мәдрәсәсе яңа уку елына укучылар җыя башлаган. Казакстанда бик үзенчәлекле мәчет ачылган. Дөнья яңалыклары белән танышыйк. Нур-Султан шәһәрендәге Рыскелде Каҗи мәчетен җирле халык Тәңре шешәге дип йөртә. Бу Казакстандагы Эка дигән ал кушымча тагылган бердән-бер Аллаһ йорты. Электр энергиясе белән мәчетне бина янында урнаштырылган көчле кояш батареялары тәэмин итә. Бу ысул коммуналь түләүләре чыгымнарын киметү өчен эшләнгән. Җирле масса күләм мәгълүмат чаралары хәбәр итүенчә, кояш батареялары мәчеткә кирәгеннән 3 тапкырга күбрәк энергия эшләп чыгара. Артып калган экологик чиста электр энергиясын биредәге ресурслар белән тәэмин итүче компания халыкка тапшыра. Эта мечеть строится на благотворительность. Аллаһ йорты шәһәрлеләрнең хәйрия акчасына салынды. Проектлаучылар төзелеш башланганнан соң ниндидер яңалык кертергә теләде һәм кояш батареяларын куярга тәкъдим ясады. Күргәнегезчә, аларның идеясе тормышка ашты. Нур-Султан халкы мәчеткә сыкланып кына калмый, экологик яктан чиста булуы өчен дә аны бәяли. Пекинның ботаника бакчасында яңа хезмәткәрне эшкә алганнар. Ул төтен детекторлары, видео күзәтү камералары, 5G технологиясе белән тәэмин ителгән автоматлы пилотсыз автомобиль. Бу пилотсыз автомобиль 4-нче дәрәҗәдәге робот санала. Ботаника бакчасында үсемлекләр бик күп. Шуңа күрә роботка төтенне тыйымлау һәм авария сигналын кабызу функцияләре урнаштырылган. Джинпан әйтүенчә, төтен яки янгынны робот 10 метр радиустан тыйымлый икән. Шулай ук аңа зур экран белән камералар да куелган. Шулар ярдәмендә парктагы хәлләрне реаль вакыт буенча анализлап була. Бу үз чиратында гадәттән тыш хәлләрне булдырмаска булыша икән. Авылларыбыз тарихы белән танышуны дәвам итәбез. Бүген юлыбыз Саба районының Юлбат авылына булыр. Износковның 1884 елда басылган Казан губернасына кергән авыллар тарихы турындагы китабында авылда барлыгы 572 кеше яшәгән, шуларның 294-е ир-ат, 278-е хатын-кыз диелгән. Беренче күчеп утырган кешенең исеме Янбулат булган. Авыл шуның исеме белән аталган дип язган. Игътибар иттеңме, хатын-кызлар азрак булган. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк диләр. Татарстанның атказанган укытучысы Илдар Сафин әлеге фикерне үзенең тормыш шигәренә әйләндерә. Тумышы белән Саба районының Юлбат авылыннан. Монда үстем, укыдым, хәрби хезмәттән кайткач та биредә калырга булдым. 1982 елда авылда мәктәп төзиләр. Беренче көннән үк Илдар әфәнде укыту эшенә керешә. Иң элек татар теле, хәрби әзерлек дәресләрен бирә. Соңыннан башы белән тарих фәненә чума. Аның кызыксыну нәтиҗәсендә 1995 елны мәктәптә музей ачыла. 2014 елда авыл тарихы китабы дөнья күрә. Бу басманы Юлбат халкының истәлекләренә, архив материалларына таянып җыйдык тарихчы. Документларны өйрәнгән арада җирлекнең башка төрле аталганы да билгеле була. 1865 елгы метриканы гарәп телендә язган укытып, безнең авыл анда язылган Юлбулат дип. Демәк, безнең авылның беренче исеме Юлбулат булган. Шул метрикаларның тышлыгында Янбулат дип куелган. Менә нишләп алай рус кеше санын кыскартып язганмы? Аннан хәзер бит Юлбат дип атала инде. Ни өчен Юлбатка күчкән? Кыскартып алганнармы? Ансы да без дөресен генә ачыклый алмадык. Иң беренче халык телендә дә бар инде. Авылның беренче атамасы Юлбулат. Юлбат авылы гаҗәеп матур урында урнашкан. Аны төрле яклап куй урманнар, мәһабәт таулар урап алган. Уң яктагысы Имән тау дип атала. Аның артында Еланлы урманы.
Борынгылар күрәсең бу урыннан шикләнеп аңа шундый исем биргән. Авыл янында Каратау елгасы ага, читтәрәк Сабантуй дип аталган ясалма күлләре дә бар. Елбатның башлангыч өлешендә Ширмеш чишмәсе урын алган. Авылның беренче нигезләре шушы урында табылды ди тарихчы. Кайбер саннарга игътибар итик әле. Мәсәлән, 1834 елгы халык саналы ревизиясе шулай дип аталган бит инде. Шундагы мәгълүмат буенча авылда 67 хуҗалык булган. Аннан без 1858-не дә алдык. Аннан хуҗалыклар саны берничә тапкыр арткан. Һәм шунысы характерлы, аннан без тагын документ таптык. 1883 елгы статистик материаллар. Анда инде авылда хуҗалыклар саны 100 хуҗалыкка җиткән. Хатын-кызлар белән ирләр саны бер тигез. Кайбер очракларда ирләр артыкта. Хәзергесендә 20-гә разницасы бар. Менә мин шулай чагыштырып караган идем авылны. Бүгенге көндә Елбат авылында 160 хуҗалык бар. Хатын-кызлар ир-атларга караганда күбрәк. Шөгыльләргә килгәндә Елбатлылар элеккеге заманнардагы кебек, терлекчелек, игенчелек, умартачылык белән шөгыльләнә. Кече яшьтән үк туган нигезе, туган ягы тарихын белеп үсә. Шуңа да бу авылның киләчәге һичшиксез зур һәм өметле. Умырзая, ләлә, гүл-чәчәк, ягъни роза, лотослар, хәтта пальметтылар. Әлеге чәчәкләр бизәк рәвешендә милли өслүптәге, ягъни стильдәге киемнәрне аллы-гөлле бизәккә күмә. Татар бизәге һәм колоритына мәхәббәт көннән-көн арта. Шөкер, хәзер милли стильдә бизәлгән аксессуарларны табу авыр түгел. Этно-милли сумкалар, мәсәлән, һәркемнең күңеленә хуш килә. Татар халкының гасырларга сузылган тарихы, милли киемнәре, берсеннән-берсе матур, күз ягын алырлык бизәнү әйберләре байтак. Ә ул бизәкләре. Һәрбер элементның да үз мәгънәсе, үз ахаңы бар. Шәһәребезнең танылган дизайнерлары Расих һәм Рада Салаховлар эшләре белән танышабыз. Барысы да сыклану хисен уята. Биредәге һәрбер элемент та уйланып ясалган. Фарс телендә күннең бер сорты, юпти сорты. Если менә карап китсәк, әгәрдә менә бу сактиан юкә күн кәҗә терисеннән ясалган, бу бызау сыр терисеннән ясалган юфт. Алар болгарлар эшкәрткән 13-19 гасырларда болгарлар эшкәрткәннәр, соңрак инде татарлар, и аның исеме менә читекләр сатыла торган Бухарада, Самарканда, бүтән төбәкләр җирләрдә сатыла торган Казан итекләре, алар Булгари дип атала башлаганнар. Шын күннән эшләнгән, заманча стильдә тегелгән эшләнмәләр. Буларның һәммәсе дә кулдан тегелә. Барысына да йөрәк җылысы салына. Бу сумка әзер булыр өчен шундай зур этап узау, әзер заготовкаларны дублирин белән итәбез, дублируем. И аннан җыябыз машинада инде, рукавная машина в процессе используется инде. Готовится шаблон, по шаблону, значит, очерчивается линия и по линии собирается. Әлеге стаханада барысы киләнгән. Һәр кешенең үз эше. Айгөл дизайнны эшли. Барлык бизәкләрен дә үзе уйлый. Күннең төсләрен сайлый. Әлеге эшләнгән сумкалар арасында бер-берсенә охшаш бизәк тә табып булмый. Подбираются конкретно цвета кожи. Күнне сайлап алганнан соң җеп төсләрен карыйбыз. Аннары компьютерга күчерәбез. Бүтән килеп чыккан бизәкне тулысынча аннан карап үзгәртеп тә була. Бу барлык эш тә бик җаваплы. Сумка матур килеп чыксын өчен һәрбер элемент та зур роль уйный. Компьютерда ничек сызган, шул сызыкларны монда да сыза. Монда математический расчет буенча инде сыза инде ошол әйтер бу. Бу лазерный станок дип атала. Менә шул әйтер бу кисеп тә битерде һәм безнең шушындай сызым сыйган инде менә сызып орнаментлар ясала. Шуннан соң бу кулдан киселеп алына инде.
Әлегешләр белән күбесенчә шәһәребезгә килгән кунаклар, чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез кызыксына. Хәзерге вакытта этно дизайн әйберләре бик сорала. Казанда бит туристлар да күп килә. Шуңа күрә без ни дип уйлайдык инде. Күп специалистлар юк Казанда. Бу направление буенча булса да, алар берничә Сумкалар, башмаклар, калталар барысы да киләчәк буынга кала торган мирас. Бирдә һәрбер әйбер зәвык белән генә түгел, тирән мәгънә белән ясала. Яшь буын татар халкының милли бизәнү әйберләрен, бизәкләрен белсен, пропагандаласын өчен. Иҗат турында сөйләшүебезне дәвам итик. Аның һәр эшендә табигатькә карата мәхәббәт хисләре чагыла. Табигаттан көч алам, җаныма, тәнемә шифа, ул табигат, ди шагыйрә Илзирә Вәлиуллина. Балаларча саф, чиста күңелле булуы нәниләр өчен иҗат итәргә этәргәндер мөгаен. Чөнки күңелең пак булмаса, сабыйларның күңеленә барып җитәрмен диме. Табигатны бик яратабыз, үземдә, кызымда, гаиләбез белән табигатта еш булырга тырышабыз. Инде иҗатыма килгәндә, һәрбер язучы өстәл артына утырганда шәп әсәр тусын иде дигән теләктә язырга утыра. Мин дә инде менә үз чиратымда шушы соңгы вакытны чыккан, балалар өчен чыккан буяу китапларымны, раскраска китапларымны инде баланың игътибарын җәлеп итү өчен балаларга якынаю нисбәтеннән чыгардым. Һәм инде балалар бик яратып кабул итә, алар бик яратып буйлар. Балалар китабы нинди булырга тиеш дигәннән, балалар китабы эчтәлекле вә кызыклы булырга тиеш дип саныйм. Аны кулга алгач, баланың беренче әти-әнисе укуында эчтәлеген ишетсә, ул шушы эчтәлеккә нигезләнеп, инде шушы китаптагы, буяу өчен чыгарылган китаптагы рәсемнәрне бик теләп башкара, бик теләп буйый. Безнең өлкәнәюебез дә, улгаюыбыз да ул балачак иленнән килә. Балачактагы хатирәләр, балачактагы истәлекләр күңелдә мәңге кала. Менә үземнең дә, минем әниемнең ничек мине шигырь ятларга өйрәтүләре күз алдымда. Ул мине урындыкка бастырып, образларга кирип, менә артистларча сәнгатьле иттереп, матур иттереп сөйләтергә өйрәтә иде. Инде әтием бик күп китаплар укырга ярата иде. Менә балачак илендәге хатирәләр беркайчан онытылмый, ул безгә әти-әнидән күчә, мирас буларак безгә бирелә. Шуңа күрә дәген балаларыбыз балалар китабын күбрәк укып үссеннәр иде дигән теләктә калам. Балалар өчен язылган шигырь җиләкле вакытларны искә алып белү кирәк. Ни арада быел тагын җиләк вакыты җиткән. Әби әйтә, күршеләрди иртүк җиләккә киткән. Сез һаман йоклап ятасыз, сезгә җиләк калмый ди. Әбиегез кайнатмалар, компот ясый алмый ди. Җыендык та киттек өчәү, өчебездә дә җиләк. Урман аланына кирсәк, ятып җыешлы җиләк. Вәт ичмасам туры килдек. Тап булдык урынына, былай булса күршеләрнең ширтәбез борынына. Урамга чыккан әбекәй, безнең кайтканны күргәч, җиләкләребезгә шыплап, җиләк тулганын белгәч, аркаларыбыздан сиде, бигрәкләр сөенде, күршеләр җиләксез кайткан, тапмаган дип көенде. Әйтте энем бабай кебек, җыерып каш борынын, җиләкнең балалараның белү кирәк урынын. Алда Бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган җиңү көндәлеге сәхифәсе. Аны хезмәттәшебез Динар Хәбибуллина башкара. Динар, рәхим ит.
Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бөек Ватан сугышында җиңүгә 75 ел тулуга багышланган сәхифәбезне дәвам итәбез. Бөек Ватан сугышында 61 дәүләт катнаша, 50 миллионнан артык кешенең гомере өзелә. Татарстанның 350 меңгә якын уллары һәм кызлары сугыш кырларыннан әйләнеп кайта алмый. 1944 елның 10 сентябрі Бөек Ватан сугышының 1177 көне. 3-нче Балтык буе фронты. 1944 елның 6 сентябренә кадәр Тартус операциясе бара. Армия генералы Масленников командалык иткән 3-нче Балтык буе фронты гаскәрләре көньяк Петсери районында һөҗүм башлап, дошманның оборона полосасын үзәләр һәм 30-нчы немец дивизиясе частьларын юк итәләр. 2-нче Балтык буе фронты Мадон операциясе. Фронт гаскәрләре һөҗүмне Мадон юнәлешендә дәвам итәләр. 6 чакрым алга китеп, Гастини районының төньяк-көнчыгышындагы Айви-Эксте елгасын кишәләр. 6 чакрым киңлектә 2 чакрым озынлыктагы плацдармны яулап алалар. 1-нче Белорус фронты. Фронт гаскәрләре Венгув, Окунев участокларында һөҗүмне дәвам итәләр. Алдагы видео язмабызда Буа районында гомер итүче Бөек Ватан сугышы ветераны Рәүф ага Төхвәтуллин белән очрашырбыз. Ул еллар турында Рәүф абый тыныч кына сөйли алмый. Ирексездән күзләре яшьләнә. Түбән Наратбаш авылында туып үскән 19 яшьлек егет район комиссариаты юлламасы белән хәрби пехота училищесына укырга керә. Алда зур планнар, ак хыяллар. Тик 41 елның дәһшәтле июнь иртәсе барсында шәл-пәрәмә китерә. Бір военный училищедайық. Екінші күннен біз, можно әйтірге, сугышқа кірдік. Курсант егеті башкалар белән бергә кулына корал алып, Белоруссиянең Бобруйск шәһәрен сакларга баса, каты яраланып госпитальгә эләгә, аннан Сталинград. Вот Сталинград я прибыл, там нашел свой танковый отдел кадров, пришел туда и смотрит меня. Вы что, откуда прибыли сюда? Я говорю, госпиталь, зачем? Прислали вас защищать Сталинград. Вы же, говорит, я что, больной? Я говорю, как больной? Я могу держать оружие в руках. Ладно, говорит, здесь организуется новый батальон по ремонту танков, пока временно назначим вас туда командиром взвода. Рәсәйнең күп шәһәрләрендә була. Бу юлы инде яшь солдатларны укытырга, техника белән идарә итәргә, машина, танк йөртергә, атарга өйрәтергә. Сугышчан батырлыкларын аның күкрәгендәге орден-медальләр дәлилли. Кызыл йолдыз һәм 2-нче дәрәҗә Ватан сугышы ордены, күп санлы медальләр. Вот шуннан еще учебный батальон, так это учебный запасном полку я встретил победу. Гомерен ул хәрби хезмәттә үтә. Сугыш тәмамлангачта озак еллар танк батальонында укыта. Хәрби кешенең тормышы бер урында гына түгел. Гаиләсе белән Түбән Новгородтан башлап Сахалинга кадәр барып җитә. Казан танк училищесында танклар өчен инженер-электриклар әзерли. Полковник Рәүф 1995 елда хәрби хезмәтен тәмамлый. Әле аннан соң да озак еллар хезмәттә була ул. Бүгенге көндә Буа шәһәрендә гомер итә. 2 кызы Тверь шәһәрендә төпләнеп калганнар. Бүгенге тормышымнан канәгать ди ул. Район хакимияте дә ярдәменнән ташламый. Социаль хезмәткәрләр килеп булышып тора, туганнарым гел янәшәмдә. Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан Татарстан Яңа гасыр каналы игълан иткән батырларга хат проектына килгән хатларны укуны дәвам итәбез. Бүген сезгә Орча районы Иске Кишет авылында туып үскән, бүгенге көндә Үзбәкстан Республикасының Ташкент шәһәрендә гомер итүче Хәбибуллин Наил Кәрим улы язган хаттан өзекләр укырмын. Әтием Хәбибуллин Кәрим Хәбибулла улы, Орча районының Иске Кишет авылында туып үскән. Әтием, сине искә төшереп хат язучы улың Наил. Элекке вакытлар барысы да хәтеремдә. Әтием, синең сугышка киткән вакытларың бик исемдә. Мин 1-нче класска укырга кергән идем. Әтием, сиңа язу килде. Иртәгә районга барып җитәргә дип.
сугышка китәргә. Ул көнне мин мәктәпкә, син сугышка киттең. Шулай итеп, без елашып, саубуллашып, аерылыштык. Әни кулында 4 бала калдык. Олысы мин 8 яшь, калганыбыз 5 яшь, 2 яшь, энемә 3 ай иде. Бик авыр еллар иде. Әни сыерны бетермәде, шуның өчен без исән калдык дип уйлыйм. Әнием бик эшчән иде. Күршеләр белән дә бик дус яшәдек. Хатын-кызлар колхозда эшләделәр. Апрель айларында кичкенә чана тартып Арчага бара идек. 5-6 хатын-кыз җыяу колхоздан бәрәңге алып кайталар иде. Барысын да искә төшереп яза башласаң, күп вакыт кирәк. Бу көннәрне искә төшерү үземә дә бик авыр. 17 август 1945 ел. Әтием, син сугыштан кайттың. Без 4 бала идәндә тезелешеп йоклап ята идек. Урак өсте иде. Әни уракта. Тиз генә әни янына чаптым. Әти кайтты дип кычкырам. Мине ерактан күреп алган әни каршыма чабып килә. Күрештегез, елыйсыз, без дә елый башладык. Син күтёмкаңнан ипи, шикәр чыгардың. Ипи кисәгенә шул шикәр кымын сибеп бирдең безгә. Ә Илдус энем ипине карый-карый шикәрен түгеп бетерде. Авыл халкы җыелды, елашалар, сорашалар. Бик күп авылдашларыбыз сугыш кырларында ятып калдылар. Бер йорттан 2шәр ир-егетләр киткән иде бит сугышка. 1972 елны хатыным Кадирә белән Ташкентка киттек. Шунда агрегатный заводта 30 елдан артык хезмәт иттек. Әтием, Аллага шөкер, миңа 86 яшь. Без Үзбәкстан каласы Ташкент шәһәрендә гомер итәбез. 2 сеңлем Фирдәүс белән Фирая да Ташкентта. Флюра сеңлем Олы Әтнәдә яшим. Клара һәм Кофия исемле кызларым, киявым Мансур да бик әйбәт. Оныгым Динара бар. Ул туган якларыбызга кайтты. Казан университетының татар филологиясе бүлеген тәмамлады. Мин аның белән бик тә горурланам. 3 белгечлеге бар. Читтә туып үсүгә карамастан, туган телебезне камил белә ул. Мин аңа һәр чак кызым, халкың өчен, туган телең өчен җан атып, тырышып эшлә. Кешеләргә бик мәрхәмәтле булдым. Мин үзем дә туган авылыма кайтып, бөтен хатирәләрне барлыйм. Туган авыл, бала чактан таныш урамнар, шилтерәп аккан саф чишмәбез, сабый чакта ат көтүе көткән ям-яшел болыннар. Барысы да күз алдымда. Әтием, авылга кайтуга тау башындагы зиратка менеп, әниемә, сиңа дуга кылам. 2016 елда 55 ел бергә гомер иткән хәләл җифетем Кадирә вафат булды. Мин аны бик юксынам. Әтием, 2019 елның октябрь айында кайгылы хәбәр килде. Улың Илдус вафат булды. Энемне шундый сагынам. Еллар бер-бер артлы үтә. Быел менә бөек җиңүнең 75 еллыгы. Ә сине сугышка озатып, каршы алу мизгелләрен мин гомер буе йөрәгем түрендә саклыйм әтием. Сугышлар һич тә булмасын. Татулыкта, мул, матур тормышта, иминлектә яшик. Синең батырлыгыңны балаларың, оныкларың, оныкчыкларың бер кайчанда онытмый. Урыннарың оҗмах түрләрендә булсын. Сине сагынып, улың Наил. Мәңгелек ут яна мәйданнарда, батырларга укый мәдхия. Яуда ятып калган бабайларга, оныклары бүген баш ия. Безнең әтиләрнең бабалары ятып калган сугыш кырында. Гасыр аша күчә истәлекләр, йөрәкләрдә алар барсы да. Ачы язмыш бабаларыбызны нык сынаган, алар турындагы истәлекләр безнең йөрәкләрдә. Киләсе күрешүләргә кадәр сау булыгыз. Динар, бик зур рәхмәт, эшең дәвамлы булсын. Бөек җиңүне якын айткан һәрбер кешегә мәңгелек дан. Йодрык кадәрле, йомры гәүдәле,
Эх, тәмілі, бигрәк тәмілі бәрәңгі. Шул фырсаттан жырыны башқарғаннан соң әтиен алдына ғафу өтінәс келе. Енді неше ел бәрәңгі алырға, қайтырға мүмкіндік тумай. Ғайбың зор екен алмаз. Россияда ел давамда һәр кем уртача 130 килограмм шамасы бәрәңгі ашы екен. Бәрәңгінің 80% судан тұра. Ол файдалы мәддәләр, микроэлементлар А, Б, 1, Б2, Б6, С витаминдарына бай. Бәрәңгі магний, калий, кальций шығанағы болып тұра. Ол иммунитет, шәш, тырнақны нығыта, оның составында тиридегі токсинларны шығара тұрған мәдді де бар екен. Бәрәңгіден 200-ден артық ризық әзірләп була. Ашты ұстасы Резида Хусейнова бізге бүгін бәрәңгі фри әзірлеу сірлерін үйретір. Әссәләму алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Біз сіздің білен бүгін зәңгәр экраннар аша тағын бір тәмле ризық әзірләрбіз. Оның үшін бізге бәрәңге, йомырка, паприка керек болашақ. Май yok, biz indi şunday kartoffel fri әзірлейбіз. Ызыншалап бәрәңгені турыйбыз. Бүгін енді мен шундай уғыз шалдым, бик жайлы. Міне шулай ләктіріп қоябыз. Һәм бик куркынышта, кул киселергә мөмкин. Әгәр инде мондай угыз шыгыз булмаса, кул белән дә уарга мөмкин. Бәрәңгене сауытка, bir сауытка шулай салып торабыз. Йомырканың безгә агы кирәк була. Менә шулай бик саклык белән генә айырабыз. Менә шулай. Хәзер инде аны миксер белән күпертәбез. Бәрәңге безгә инде хәзер бераз тыз сибеп җибәрәбез. Һәм болгатабыз. Һәм инде әзерләнгән бизебезне бәрәңгебез өстенә салабыз. Мичне алдан кыздырып куйдым, 180 градуска кадәр. Табага шулай пергаментны җәябез. Һәм бәрәңгеләребезне менә монда бернинди дә май юк. Бәрәңгеләрне шулай әзрәк айырыбрак җәйеп җибәрәбез. Өстенә инде паприка сибеп җибәрәбез. Паприка инде ул безнең борычның әшесе түгел, татлы борыч ул. Менә шулай Аллага тапшырдык. Һәм инде бисмиллаларыбызны әйтеп, без мичкә озатабыз. Аллага тапшырдык. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хәзер инде 15-20 минут көтәсе генә калды. Менә инде хөрмәтле тамашачыларым, студиябызга тәмле исләр чыкты. Безнең инде бәрәңгебез әзер булды. Менә шундай алтын су төскә кереп бәрәңгебез әзер булды. Менә инде йомырка агы белән кыздырган бәрәңгебез әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Шундый тәмле ризыкларны пешереп якыннарыгызны, туганнарыгызны сыйларга насип итсен. Исән сау булыгыз. Шулай булсын, Резида ханым. Һәр вакыттагыча ашаган кебек булды. Кем ничек тырландыш, шахсан мин үзем бәрәңгедән әзерләнгән бөтен төр ризыкларын да яратам. Аны кем генә яратмый икән, Алмаз? Шуны да сорыйм әле, кабакны яратасыңмы? Беренче урында кабак ашы, икенче урында кабактан ясалган бәлеш, өченче урында
Кабак инде, кабак үзе. Яның иң зур файдасы составында витаминнар һәм каротинның күп булуында икән. Кабакта балалар өчен кирәкле D витамины күп. D үсешне тизләтә, ә өлкәннәргә организмдагы кальцийны үзләштерергә ярдәм итә. Өстәвенә кабакта бик күп витаминнар. Алар картаю процессын акрынайта, гәүдә авырлыгында нормада тотарга ярдәм итә. Нәкъ миңа туры килә торган ризык икән. Өстәвенә кабак кирәк чакта бик матур тарантасга да әйләнә ала. 12-гә хәлле өлгермәсәң. Бүген тәмле дә, файдалы да кабак турында сөйләшербез. Белгечләр әйтүенчә, кабак бик күп витаминнарга, микро-макро элементларга бай яшелчә. Кабакның туган ягы Төньяк Америка. Безнең эрга кадәр 5000 ел элек хин кабиләләре кабак тешеннән май ясаганнар. Тышын саут буларак кулланганнар. Әлеге яшелчәнең авырлыгы 200 килограммга да җитәргә мөмкин. Галимнәр әйтүенчә, кабакның согы да, тышы да үзе дә бик файдалы. Бигрәк тә туберкулез, атеросклероз, эч кату диабет авырулары белән чирләүче кешеләр өчен. Кабак Е, А, С, Д, Ф, ПП, Т, Б группасы витаминнарына, магний, калий, тимер, кальций, макро һәм микроэлементларына, аксым, күзәнәк һәм шикәргә бай. Табиблар әйтүенчә, кабак бөер һәм йөрәк эшчәнлегенә уңай йогынты ясый. Шулай ук ул диета тотучылар өчен дә менә дигән файдалы ризык. Кабакны еш ашау тән тиресен тарттырырга, чист тартырга сәләтле. Ә менә кабак тешләре 50% көнбагыш маеннан тора икән. Аны бавыр авырулары белән чирләүче кешеләргә ашарга кушалар. Ши кабак тешләре кан басымын нормада тотарга булыша. Сезнең баш тиресе тиз майлана, кавыклана икән, кабак теше бу проблеманы хәл итәчәк. Шулай ук биттәге бетчәләрдән дә коткарыр. Киптерелгән кабак тешләре ир-атларның да, хатын-кызларның да җинес органнары системасына уңай йогынты ясый. Ә менә тешләрне кыздырган чакта файдалы матдәләр кими. Кабак бит, тән тиресен яхшырта, шуңа да аны косметологлар битлек ясау өчен кулланырга куша. Көзге, кышкы якта кабак суы эчү файдалы, чөнки ул гриппка каршы торырга булыша, иммунитетны күтәрә. Йокысызлыктан да дава булыр. Якубович барабаны кебек әйләнә дә белә икән әле кабак. Көзге уңышны җыеп алу бакчада эш бетте дигән сүз түгел әле. Алда салкын һәм карлы кышлар көтә. Бакчадагы агач куаклар, үсентеләр өчен бу зур сынау. Үсентеләр киләсе елда да мул уңыш бирсен өчен аларга яңадан көч җыярга ярдәм итәргә кирәк. Сентябрьнең 2нче яртысында агачларда көчле тамыр үсеше башлана, шуның өчен туфракта дым һәм туклыклы матдәләр җитәрлек күләмдә булырга тиеш. Авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты безнең яраткан бакчачыларыбызның берсе Харис әфәнде бу хакта тулырак сөйләр. Көз бакчачыларның булган мул уңышларын җыя торган вакыт кына түгел, ә ныклап кышка әзерләнү чорында. Кайсы культураларны бүген алырга, кайсыларын бераз салкыннар төшкә җыярга. Икенче бакча сезонына да бүгеннән үк әзерләнергә кирәк. Иң беренче бакчада утырткан вакытта карарга кирәк. Көньяк кая безнең кыйбла һәм төньяк кая. Менә безнең кыйблабыз, көньягыбыз менә каршыбызда. Шуның өчен иң биек үсә торган агачлар булырга тиеш участокның арткы ягында. Көньяк ягында безнең булырга тиеш әнә карлыган, чия һәм башкалар. Иң тегендә почмакта анда булырга тиеш яшелчә. Яшелчәдә бернинди шәүлә булырга тиеш түгел. Монсы беренче закон. Шушын эшләмәсәң, алмагач астында кишердә чыгында да бер яшелчә үсми. Бу безнең монда җиләк. Монда әллә ни яңалык юк, ләкин менә бер сүз генә бар. Мин җиләккәгә менә шулай итеп әнә куелган баганалар, тимер баганалар, менә шулай итеп ясап куям. Чөнки үскән вакытта ул таралып үсә, аннар кыш көне нитә сына. Шуның өчен мин куйдым менә мондый ограждениялар. Бусы җиләк инде безнең былтыргы җиләк. Бу уңышны бирде. Бу җиләк безнең икелек культура. Без шуның өчен аны кисеп атабыз, төбенән үк. Төбенән үк кисеп атабыз. Кала яшьләре бер еллык үсентеләре. Без моны булай төрттереп куябыз. Бу нәрсә бирә? Менә бу шалаш кебек була. Һәм кар яз көне кар утыра башлаганда бу сындырмый. Сындырмый. Аннар инде моны әлбәттә бу куя. Моны сирәкләргә кирәк. Яз көне 30 см сайын, рәт сайын, монда 2 рәт, 3 рәт 30 см сайын калдырабыз, көчләрен калдырабыз, башкаларын алабыз. Чөнки булай булган вакытта җиләге була, ләкин аны без җыя алмыйбыз. Җиләге вак була, чирле була. Табигатьтә бер закон, җил җөрергә тиеш. Үсемлек арасында үсемлеккә монда кергә тиеш умарталар, бүҗәкләр, чөнки аңа кирәк
серкәләргә һәм аталарга. Серкәләнмәсә, аталмаса, безнең җиләгебез булмый. Менә бу безнең карасак монда 18-20 сантиметр. Моны бүген алырга була. Яки мин моны алмыйм. Алам октябрь ахырларында гына бөтен мондагы булган матдәләр монда төшә. Кемдер әйтә инде бу жарлады. Мин шуның өчен моны май ахырында гына чәчәм. Шөгендерне дә, кишерне дә май башында түгел, май ахырында. Чөнки әгәр дә майның башында үсәң, бу шартлый. Менә мондагы углеводлар, крахмал, салкын температура +5, уртача тәүлекнең температурасы +5-тән аска төшкәч, мондагы крахмал шикәргә әйләнә һәм шикәр тамырга төшә. Шуңа күрә кыярда кишер һәм шөгендер тәмле була. Сладкий була һәм бөтен витаминнар шунда була. Хәзер алабыз икән моны. Алырга була. Ләкин аның тәме, витаминнары әле бөтенләй җитешеп бетмәгән була. Алдым, қолғадым, бұра деп башланған жырлар көңілге үтә ниндидер бір айырым рәхәтлік бирә. Моң сандығы сәхфәсендә Руслан Габитов безгә думбыра хакында тулырак сөйләр. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Моң сандығы үзенең эшчәнлеген дәвам итә. Бүген танышасы уен коралы белән узган сәхифәләрдә сүз башлаган идек. Бүген тирәнрәк карап китербез. Миннән табышмак. 2 кылда бер таяк. Нинди уен коралы турында сүз бара? Әйе, сүз думбра турында барыр. Бүген дөресрәге сүз татар думбрасы турында булыр. Татарларда нинди думбра булган? Менә сез күрәсез, узган тапкыр таныштырып киткән идек. Бу думбра көрәк формасында ясалган, көрәк сыман думбра. Аның менә шундый бер элмәге бар. Бу элеп куяр өчен уңайлы. Бу үзенә күрә бер татарларның бер өлгесе, бер билгесе булсын. Әйе, көрәк сыман форма думбра. Инде менә тагын яңа думбраны күрсәтәсем килә. Бу думбра менә шундый груша формасына охшатып ясалган думбра. Менә күрәсез шундый озын. Гомумән думбраларның озынлыгы 80-100, уртача 80-100 см тәшкил итә. Инде шулай ук мондый элмәге бар, элеп куяр өчен уңайлы. Һәм дә инде менә әйтәсем килә, менә монда бер күренәдер, рәсем ясалган. Шулай кисеп ясалган бу татарның бер билгесе, ләлә тюльпан. Бу инде тагын бер үзебезнең татар думбрасы дип дәлилләп тора. Әйтергә кирәк, думбраның ясау материалы төрле агачлар. Шушы якын тирәдә нинди агачлар үсә, менә шушындый агачлардан ясарга була. Күбрәк бу нарат агачыннан ясыйлар шу думбраны. Аннан соң әйтергә кирәк кыл турында. Бүгенге көндә кыллар нейлоннан һәм инде төрле полимер материаллардан ясалына. Элекке вакытларда, мәсәлән, 100 ел элек кылны ясаганнар төрле хайваннарның ишәгесеннән. Ул ишәгене бер кылга тарттырып, киптереп ясый торган булганнар. Ул кайбер музейларда андый думбралар сакланыла. Аннан соң әйтәсем килә, элекке вакытларда 3 пишмаклы думбралар булган, 3 кыллы думбралар да булган. Инде кайбер галимнәр әйтәләр, рус халкының балалайкысы шушы борынгы думбраларга таянылып ясалынган музыка уен коралы. Инде хәзер думбраның вакытын ишетергә вакыт җиткәндер, думбраның кийин тавышын тыңларга вакыт җиткәндер. Сүзне бирәсем килә минем дустыма, профессиональ музыкант думбрачы, Кытай татары Базарбай Бикшәнтәев. Рәхмәт, Базарбай.
Бүгенге сәхифәне төгәлләргә вакыт җитте. Киләсе очрашларга кадәр исән сау булыгыз. Россиядә Европа шәһәрләрен хәтерләтүче калалар шактый икән. Рәхимит. Булар Йошкар-Ола, Ленинград өлкәсендәге Выборг шәһәре һәм шулай ук Калининград өлкәсендә дә бер шәһәр бар икән. Ого. Димәк, без кызык дөнья сәхифәсенә якынлашабыз. Сүзне Гөлинә Шәймуллинага бирер вакыт. Гөлинә, рәхимит. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Әгәр сез дә минем шикелле үк Европа илләренә сәяхәт итүгә сусаган булсагыз, бүгенге сәхифә аеруча файдалы һәм кызыклы булыр. Шикләр ябык вакытта чит илләргә чыкмыйча гына Россиядән Европа шәһәрләренә охшаган калаларны барлап алырбыз. Беренчесе Йошкар-Ола, күрше республикабыз башкаласы, Казаннан нибары 148 чакрым ераклыкта урнашкан. Шәһәргә килеп керүгә Брюгге яр буена юл алыгыз. Әлеге урын сезгә Финляндияны хәтерләтер. Фламанд стилендә салынган кызыл кирпечле йортлар битараф калдырмас. Алар фонында ясаган фотографияләр һичшиксез бик күп лайк һәм комментарий җыяр. Әллә Европада йөрисең инде дип тә сорарлар әле. Бу очракта сер бирмәгез. Бар да мөмкин дип куегыз. Әйдәгез әле Ленинград өлкәсенә юл алыйк. Биредә кечкенә генә бер шәһәр Выборг урнашкан. Бу каланың визит карточкасы Фин култыгы утравындагы Выборг сарае. Аны урта гасырларда швед хәрбиләр төзегән. Бүген әлеге җир фотограф туристларның яраткан урыны, урта гасыр тарихын яктыртучы мөһим фәнни объект. Европа турында сүз кузгаткач, Калининград өлкәсен искә алмыйча булмас. Икенче бөтен дөнья сугышына кадәр әлеге территория чыннан да Европаныкы була. Төгәлрәк Алман иленең Көнчыгыш Пруссия провинциясенә керә. Бу өлкә яңа йортларны исәпкә алмаган очракта үзгә башка төрле. Балтык буенда урын алган Светлогорск шәһәрен генә алыйк. Монда элекеге сусаклагыч манарасы, лютеран гыйбадәтханәсе, орган залы сакланып калган. Аерым игътибарга яр буе лаек. Ул яңартылган, төзекләндерелгән булса да үзенең ямен югалтмый. Светлогорск халкын һәм шәһәр кунакларын сөендерә.
Иске аласы келген тағын бір шәһәрнең фотосурәтләрен күрсәгез, аларның Россиядә ясалганына ышанмассыз. Чөнки мондагы пейзаж Финляндияда хәтерләтә. Сез Карелия Республикасында урнашкан Костомукша каласы турында бара. Әлеге җир Россия Финляндия чигеннән 35 километр аралыкта гына урнашкан. Бирегә шәһәр карар өчен йөрмиләр, чөнки тарихи бай архитектурасы да, күңел ачу урыннары да юк диярлек. Әмма табигаты сүз белән генә әйтеп бетерлек түгел. Моны күрергә кирәк. Без булмаган бар җирдә рәхәт. Иң мөһиме үзебез торган урынны, кала ватаныбызны яратырга, аның матурлыгын күрә белергә кирәк. Менә шундый оптимистик сүзләр белән мин сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Саулармысыз, хөрмәтлеләребез? Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Тапшыруыбызның икенче өлешен башлыйбыз. Һәммәгезгә дә яхшы кәеф, уңышлар юлдаш булсын. Тәмле булсын сәхифәсендә ашлы ustaсы Резида Хөсәйнова белән яңача бәрәңге фри әзерләрбез. Табигатьне яратуым иҗатымда чагыла ди шагыйрә Илзирә Вәлиуллина. Түбән Новгород өлкәсендәге Махинур мәдрәсәсе яңа уку елына укучылар җыя башлаган. Казакстанда бик үзенчәлекле мәчет ачылган. Дөнья яңалыклары белән танышыйк. Нур-Султан шәһәрендәге Рыскелде Каҗи мәчетен җирле халык Тәңре чәчәге дип йөртә. Бу Казакстандагы Эка дигән ал кушымча тагылган бердән-бер Аллаһ йорты. Электр энергиясе белән мәчетне бина янында урнаштырылган көчле кояш батареялары тәэмин итә. Бу ысул коммуналь түләүләре чыгымнарын киметү өчен эшләнгән. Җирле масса күләм мәгълүмат чаралары хәбәр итүенчә, кояш батареялары мәчеткә кирәгеннән 3 тапкырга күбрәк энергия эшләп чыгара. Артып калган экологик чиста электр энергиясын биредәге ресурслар белән тәэмин итүче компания халыкка тапшыра. Эта мечеть строится на благотворительность. Аллаһ йорты шәһәрлеләрнең хәйрия акчасына салынды. Проектлаучылар төзелеш башланганнан соң ниндидер яңалык кертергә теләде һәм кояш батареяларын куярга тәкъдим ясады. Күргәнегезчә, аларның идеясе тормышка ашты. Нур-Султан халкы мәчеткә сыкланып кына калмый, экологик яктан чиста булуы өчен дә аны бәяли. Пекинның ботаника бакчасында яңа хезмәткәрне эшкә алганнар. Ул төтен детекторлары, видео күзәтү камералары, 5G технологиясе белән тәэмин ителгән автоматлы пилотсыз автомобиль. Бу пилотсыз автомобиль 4-нче дәрәҗәдәге робот санала. Ботаника бакчасында үсемлекләр бик күп. Шуңа күрә роботка төтенне тыйымлау һәм авария сигналын кабызу функцияләре урнаштырылган. Джинпан әйтүенчә, төтен яки янгынны робот 10 метр радиустан тыйымлый икән. Шулай ук аңа зур экран белән камералар да куелган. Шулар ярдәмендә парктагы хәлләрне реаль вакыт буенча анализлап була. Бу үз чиратында гадәттән тыш хәлләрне булдырмаска булыша икән. Илдәге вазгыять үзгәрү сәбәпле быел Татарстанда гына түгел, илебезнең башка төбәкләрендә дә сабантуйлар булмады. Кайбер шәһәрләрдә ул онлайн форматта узды.
Әміне Ульяновск өлкәсендә жәйгі сабантуй белән көзгі сөмбілә бәйрәмен бірге қушып үткәрделәр. Виртуаль форматта узган сабантуйдан сөмбіләгә қадәр дигән исем астында берләштерелгән 2 бәйрәмне видеотасмага яздыруның кайбер мизгелләре Рамис Сафинның репортажында. Сер түгел, зур кылычлап уза торган сабантуйның матур мизгелләрен кыска гына вакыт аралыгында камера аша күрсәтү һич кенә дә мөмкин түгел. Ләкин башка мөмкинлек юк. Шуңа күрә өлкәнең татар мәдәният үзәге аны виртуаль форматта уздыру җаен тапкан. Виртуаль сабантуйның үзенең яхшы яклары бардыр дип беләм мин бәлки. Офлайн сабантуйның үзенең яхшы яклары бар. Офлайн сабантуйда бер-береңә күрешәсең, күрәсең, кул биреп күрешәсең, кочакланашасың. Сабантуйның үз исе, үз рухы бар. Виртуальный сабантуйның тоже яхшы яклары бар. Ник дисәгез, аны безнең өлкә тамашачысына түгел, күрше регионнарга түгел, бөтен җир шары халкы безнең белән бергә булып, безнең дулкында күрә алачак. Карый алачак, безнең өчен шатлана алачак. Быел татарларның сабантуйы гына түгел, Сембер ягында гомер итүче чуашларның акатуе, мордваларның шумбраты шулык форматта үтте. Һәр милләтнең дә үз бәйрәмен оештыру өчен өлкә һәм шәһәр бюджетларыннан 500 мең сум акча бүлеп бирелгән. Правительство Ульяновской области ежегодно в рамках программы «Гражданское общество» выделяет деньги на проведение национальных праздников. Вот сегодня, несмотря на такие сложные условия, у нас были проведены праздники, чувашский праздник от Акатуя до Чуклеме, мордовский праздник Шумбрат и, конечно же, огромный, один из самых любимых праздников, праздник Сабантуй. И назывался он, поскольку осень сейчас, от Сабантуя до Сембеле. Ульян Сабантуйына катнашу өчен күршеләре Татарстанның Буа районыннан да байтак үзешчән сәнгать сталары килгән. Тамашачы булмагач авыррак. Әйе, безгә алкышлар кирәк. Кеше күңелен күрмичә, алкышларын күрмичә, ишетмичә ул булмый. Яшьлегеңә калмас, сайрар кышлар кебек, кирәйләнеп кайтмас. Көрәш мәйданында бергә җыелып куллар биреп күрешергә, көрәшчеләр өчен җан атарга насыйп булмады. Шулайда өлкәнең танылган көрәшчеләрен бер мәйданга җыеп, тагын бер каталарның көчен сынап карап, 2020 елның абсолют батырын ачыкларга мөмкинлек булды. Элекке елларда көрәш уза торган мәйданга өлкә район авылларыннан дистәләгән көрәшче җыелды. Танылган көрәшчеләр белән бергә яшүсмер малайларның да байтак булуы аеруча сөенечле. Бәйгене карарга якын тирәдә яшәүче аксакаллы бабайлар да килгән. Шул кадәр балачаклар искәчеп карап утырдым, булай зактан караган юк инде, шул кадәр әйбәт булды, шул кадәр кызык. Бүтән балачагым исемә төште шулай. Без дә шулай бала вакытта көрәшеп үстек. 3 сәгатькә якын барган татар көрәшенең быелгы баш батыры булып Димитровград шәһәреннән 100 килограмм авырлыктагы Денис Ситнеров танылды. Дуслары аның җилкәсенә Сабантуйның төп бүләге тәкәне салдылар. Сабантуйдан Сөмбеләгә бәйрәмен әзерләүдә ак калфак кызлары да читтә калмаган. Алар кыз балаларны җыеп, кул яулык, сөлге чигү серләр белән таныштырдылар. Безнең ак калфак кызлары елның елында Сабантуй бәйрәмендә катнаша. Үзе безнең мәйданчыгыбыз бар. Кызганычка каршы быел карантин вакыты эшли алмадык, килә алмадык. Но шулай да менә бу безнең виртуаль Сабантуй, Сабантуйдан Сөмбеләгә кадәр дигән чарабызга без мастер-класслар күрсәттек. Сөмбелә ул бакча кырлардан уңы җыеп алынгач уздырыла торган бәйрәм булганлыктан, бу программада көзге яшелчәләрдән әзерләнә торган татар халык ашларын пешерү, кышка кыяр, помидор тозлау серләре белән дә танышырга мөмкин булачак. 300-дән артык кеше катнашкан 2 сәгатьлек гадәти булмаган әлеге мәгълүмати музыкаль программаны бөтен дөнья татар конгресс сайтына кереп, һәр теләгән кеше дә карый алачак. Һәр вакыт яшь күңелле, позитив, хәрәкәтчән, ачык йөзле кеше иде ул. Кешеләргә бары яхшылык теләүче, гел кояш кебек нур чәчеп яшәүче, күпләрнең яраткан телетапшырулар алып баручысы Гөлнара апа Зиннәтуллина мәңгелеккә арабыздан китеп барды. Гөлнара Хабул кызы Зиннәтуллина 1952 елның 7 апрелендә туган. Ул 47 ел гомерен телевидениягә багышлаган журналист, күп санлы тапшырулар авторы һәм алып баручысы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Гөлнара апа гомеренең соңгы көннәренә кадәр көчле рухлы булып яшәде. Ул туган ягында Лаиш районының Хәйерби авылында җирләнде. Авыл туфрагы җиңел, рухы шат булсын. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, эфирда яшәү яме тапшыру. Менә шулай һәрвакыт елмаеп, кояш кебек дистәләгән еллар дәвамында татар телевидениесендә хезмәт куйды Гөлнара апа Зиннәтуллина. Ачык йөзле, мөлаем, моңсу күңелне күтәрүче, яшьләрне
эшкә канатландыручы остаз, якты кояш иде ул. Гөлнар апа телевидение дөньясына 12 яшендә килеп керә. Башта пионер яңалыгы, пионерстан тапшыруларны алып баручысы була. Соңрак бергәләп өйрәнеп, күңелле уеннар, әлибә-либә тапшыруларында эшли. Балалар редакциясе мөхәррире вазифаларын башкара. Нинди генә тапшыруга алынмасын, барысында җиренә җиткереп, эшен профессиональ дәрәҗәдә эшли. Мен 11 яшьтә телевидение килгән чакта беренче тапкыр пионерстан программасын алып баручы булып, ул как раз пионерстанда эшлидер. Шуңа күрә мин аның кулына эләктем дә. Ул бик якты, бик сөйкемле хатын, бик телевидениене бик яратадыр. Һәм менә гомер буе без бергә эшләдек. Әлбәттә, ул бер качан да үзенең авыруында күрсәтмәде. Без шундый кыюк кеше күрсәтмәде. Менә һаман менә яшибез әле. Белеп бергәләп күп еллар яшибез әле. Безнең яңа елларга киләдер гел, безнең белән бергә яңа елларны каршы алырга. Чынлап та менә күңелдә шундый якты кеше кебек кала да инде ул. Һаман көлә торган, һаман үз эшен ярата торган, үз эшенә бирелешеп эшли торган кеше. Һәм бик матур кеше. Гөлнар апа минем тормышымда зур роль уйнады дип әйтсәм дә ялгыш булмас, чөнки ул бер вакытны мине чакырды да үзенең кабинетына. Рамилә, мин инде күчәм Чулпан программасына һәм балалар тапшыруларын сиңа бирәм диде. Менә ул миңа хәйр фатиха биргән кеше, минем тормышымда зур роль уйнаган кеше. Ярдәм кулы сузарга һәр вакыт әзер. Эчкерсез Гөлнар апа татар телевидениесына бар гомерен багышлады. Яман авыру үзәгенә үтсә дә бирешмәде. Шуның белән башка кешеләргә дә үрнәк булды. Эзелергә, сүнәргә торган өмет утын дөрләтә алды. Аның бер кашанда күңелсез вакыты юк иде. Ул сине күңелсез вакытта сине күтәреп ала, кичкенә генә гәүдәсе белән сине күтәреп ала, күтәреп йөртә. Ул бик зур шәхес иде. Мин килгәндә телевидениедә балалар тапшыруларын әзерлидер. Ул балалар белән балалар телендә сөйләшәдер, профессорлар белән профессор телендә сөйләшәдер, гади халык белән гади халык телендә. Кояш кебек бер нәрсәгә дә бирешми торган, ул хәтта менә химия терапиядан кайтканнан соң да мин бит тагын исән калдым дип тагын теге шаркылдап, көлеп, сөйләшеп шулай итеп яңадан башлыйдыр без аңа тормышны. Киткәндә бәхилләшеп китә. Әйткәнемчә инде менә кабатлау була. Мин китеп барсам, минем турында бер кайда бер кемгә дә бер сүз дә әйтмә дип. Чөнки минем шикелле авырган кешеләр миңа карап көч алып яши, әгәр дә син чыгасың икән язып берәр кая, син аларның өметен үзәчәксең, мине исән дип уйласыннар дип әйтәдер Игел. Гөлнар апа күңелен бер кайчанда төшермәде, кәефе юклыгын бер кайчанда сиздермәде. Киресенчә, бик күпләрне елмаюы, мөлаемлеге, шат күңелле булуы белән әсир итте. Яңа гына эшкә килгән яшь хезмәткәрләргә ярдәм кулын сузды. Телевизион журналистиканың тылсымлы дөньясына ияртеп керде. Гөлнар апа ул күңелемдә кояш кебек балкып торучы шәхес. Менә беләсезме, иртә белән эшкә килгәндә коридор буйлап кит-кит көлүләре дә инде Гөлнар апа килә, эшкә килә димәк, хәзер күңелле булачак. Менә шундый уйлар белән эшләребезне башлап җибәрәдер. Яшимәл дип яшәде ул. Бик яшисем килә диде үзе турында бер сюжетта. Эшлисе бик күп эшләре калды. Эшләнмәгән гамәлләре, матур рәсемнәре, рәхмәтле укучылары, дуслары калды. Бер яшибез кеше гомер мизгел очты да китте. Очты да китте кеше гомер мизгел. Һәр кешегә, һәр вакытта да изге теләктә нурлы булды Гөлнара апабыз. Булганына шөкер итеп, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә рәхмәтле булып яшәгез. Кунакханәгә рәхим итегез, ул видеоэлемтә аша барыр. Табигый байлыклар комитетының биотөрлелек бүлеге җитәкчесе Роза Миңнегулова безнең белән элемтәгә чыгарга әзер. Исәнмесез. Татарстанда аеруча саклана торган табигать территорияләренең шикләре ничек үсеш алган шулар хакында сөйләп үтсәгез иде. Хәерле көн, исәнмесез. Бүген көндә Татарстан Республикасының Табигый тыйлык фонды барлыгы үз эченә 188 аеруча сакланыла торган территорияны кертә. Алар арасында 2 федераль әһәмияттәге, 3 җирле әһәмияттәге һәм инде 188 региональ әһәмияттәге тыйлыкны кертә. Татарстанда тагын тыйлыклар барлыкка килде. Алар кайда?
Әйе, шынлап та бу шулай. Менә берничә көн элек кенә әле 27 августта һәм инде 31 августта ике яңа тыюлык пәйда булды. Алар Әгерҗе, Минзәлә, Актаныш һәм Тукай районнар тирәсендә урнашкан. Аларның исемнәре Кама-Ык һәм инде Агыйдел. Аларны булдыруның төп максаты булып, без инде уйладык. Агыйдел, Кама һәм Ык елгаларындагы үзенчәлекле ландшафтлы утрауларның системаларын саклап калу, анда яшәүче хайваннар, сирәк очрый торган хайваннар билгеле инде әлбәттә беренче чиратта, һәм инде сирәк очрый торган үсемлекләрне саклап калу. Җирле халык өчен бу территорияләрнең тәэсире нинди булыр икән? Хукуклары бозылмасмы? Тыюлык турындагы нигезләмә проектын әзерләгәндә без инде иң беренче чиратта анда яшәүче гражданнар үз хукукларын тулы күләмдә ашырлык шартлар тудырырга омтылдык. Күп иң беренче чиратта бу тыюлыклар, шикләнмәләр төзелешләргә кагылышлы. Хәзер димәк, менә бу тыюлык булдырылган җирдә, әгәр дә территория, торак пункт территориясенә керми икән, яңа төзелеш өчен территориялар бүлеп бирү тыела. Бүлеп бирү тыела, һәм инде тагын бер аучылар өчен бер тыюлык бар. Бу язгы вакытында су кошларына тыелачак. Инде башка, мәсәлән, шул ук ял итү, моторлы көймәләрдә йөрү, һәм инде балык тоту шулай ук үз гамәлендә кала, шундый кагыйдәләр буенча үткәреләчәк. Файдалы казылмалар эшчәнлеге белән бәйле эшләр ничек башкарылачак? Әлбәттә, бик кызыклы сорау. Хәзерге вакыттан димәк, тыюлык ясалганнан, булдырылганнан бирле бу территорияда, тыюлыкка кергән территорияда шушы көнгә үзләренең лицензиялары, файдалы казылма чыгаруга лицензиялары булган оешмалар гына монда эшли алачак. Инде бүгенге көннән соң бернинди лицензиядә файдалы казылмалар чыгаруга лицензиялар бирелмәячәк. Бу инде әйләнә тирә мөхиткә антропоген тәэсирне әзәйтергә юнәлтелгән. Законсыз балык тотучыларга карата нинди чаралар күреләчәк? Тыюлык территориясендә хәвәскәр балыкчылык кагыйдәләре үзгәрешсез кала. Иң мөһиме аларны үтәргә. Әмма дә ләкин шуны әйтеп китәсе килә. Шушы кагыйдәләрне бозган очракта җинаять җәзасы да каралган. Иң мөһиме ул кагыйдәләрне белеп бетерү әле тагын. Тыюлыкны булдыруның максаты? Тыюлыкны булдыруның иң төп максаты булып, әлбәттә, Кама, Агыйдел, Ык елгаларының уникаль утрау системаларын саклап калу. Моңа аеруча безнең инде режимдагы юнәлтелгән. Галимнәр үткәргән тикшерүләр буенча шушы утрауларда төрле үсемлекләр үсә, хайваннар яши. Бу әлбәттә инде сулыклар булгач, хайваннарның билгеле бер азык-төлек зонасы да булып тора. Һәм инде шул ук тикшерүләргә кайтам яңадан, кабатланам. Монда күп төрле, хәтта Татарстан Республикасының һәм Россия Федерациясының кызыл китапларына кертелгән хайваннар да билгеләнде. Киләчәккә планнарыгыз да зурдандыр? Әлбәттә, безнең планнарыбыз зурдан. Статистикага килгәндә, аеруча сакланыла торган территориялар дөньяның 17% алып тора. Россиядә бу сан 11%-ка җитә, ә инде Татарстан Республикасында бу сан соңгы көннәрдәге үзгәрешләрне исәпкә алсак, 6-8%-ны тәшкил итә. Әмма шуны әйтеп китәргә кирәк, без инде әлбәттә шушы процентны санны үстерергә омтылабыз. Әмма дә ләкин Татарстан Республикасының биологик ресурслар буенча комитетының иң төп максаты булып бу санны арттыру түгел, ә инде безнең республикадагы булган үзенчәлекле ландшафтлы, сыйфатлы территорияларны табып, аларны киләчәк буыннар өчен саклап калу. Роза, рәхмәт яусын, эшегездә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт.
Тыйлық турында сөйлешкәч, әлбәттә тыйлыққа шығып, рәхәтләнеп ял итү күз алдына килә. Анда шығып инде тамақ ялгау дисең, үзе бер айрыша ләззәт бирә торган вакыйгалар. Ләкин иң мөһиме табигатьне шүпләмичә, матур гына ял итү, кануннарны бозмыйча әлбәттә. Алда тәмле булсын сәхифәсе. Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Без сезнең белән бүген зәңгәр экраннар аша тагын бер тәмле ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә бәрәңге, йомырка, паприка кирәк булачак. Май юк, без инде шундый картофель фри әзерләйбез. Ызыншалап бәрәңгене турыйбыз. Бүген инде мин шундый угыш алдым, бик җайлы. Менә шулай ләктереп куябыз. Һәм бик куркыныч та, кул киселергә мөмкин. Әгәр инде мондай угышыгыз булмаса, кул белән дә уарга мөмкин. Бәрәңгене савытка, бер савытка шулай салып торабыз. Йомырканың безгә агы кирәк була. Менә шулай бик саклык белән генә айырабыз. Шулай. Хәзер инде аны миксер белән күпертәбез. Бәрәңгебезгә инде хәзер бераз тоз сибеп җибәрәбез. Һәм болгатабыз. Һәм инде әзерләнгән бизебезне бәрәңгебез өстенә салабыз. Мичне алдан кыздырып куйдым, 180 градуска кадәр. Табага шулай пергаментны җәябез. Һәм бәрәңгеләребезне менә монда бернинди дә май юк. Бәрәңгеләрне шулай әзрәк айырыбрак җәйеп җибәрәбез. Өстенә инде паприка сибеп җибәрәбез. Паприка инде ул безнең борычның әшесе түгел, татлы борыч ул. Менә шулай Аллага тапшырдык. Һәм инде бисмиллаларыбызны әйтеп, без мичкә озатабыз. Аллага тапшырдык. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хәзер инде 15-20 минут көтәсе генә калды. Менә инде хөрмәтле тамашачыларым, студиябызга тәмле исләр чыкты. Безнең инде бәрәңгебез әзер булды. Менә шундый алтын су төскә кереп бәрәңгебез әзер булды. Менә инде йомырка агы белән кыздырган бәрәңгебез әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Шундый тәмле ризыкларны пешереп якыннарыгызны, туганнарыгызны сыйларга насип итсен. Исән сау булыгыз. Пандемия башлану сәбәпле кызганыч студияга кунаклар чакыру туктатылды. Ләкин берәм студия ишекләре кунаклар өчен ачыла башлады, Аллага шөкер. Бездә кунакта хезмәттәшебез Шаян ТВ каналының контент мөхәррире Рүзәл Әхмәдиев. Рүзәл, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көннәр. Рүзәл, сәлам. Бу вакыйгалардан соң син безнең нибары икенче кунагыбыз. Хәерле сәгатьтә булсын. Мин бик горурланам бу. Без шатбыз синең горурлануыңа. Шаян ТВ каналында сөйләнчер конкурсы ул инде башланган иде, үз эшен дәвам итә. Ул телевизион балалар конкурсы. Бүген көндә ул нинди хәлдә?
Сәйлән фестивален біз былтыр бисмилләләр әйтеп башлап җибәргән идек курка гына. Һәм инде ул шундый матур, бик матур гына проект булды. Һәм инде халык та аны бик яратып кабул итте. Бу татарча голоска ниндидер альтернатива булды дип әйтә алам, голос детига. Һәм хәзер нинди этапта дигән сорауга, хәзер біз инде бүтән кешеләребезне җыеп, җиңнәребезне сызганып, телевизион этапка әзерләнәбез, чөнки безне хәзер сайлап алу этаплары артта калды. Хәзер инде Димәк, катнашырга теләүчеләр инде әлеге конкурска хәзерләгә алмый. Быел инде юк. Киләсе елларга алар. Киләсе елларга Алла теләсә, чөнки былтырда нәкъ шундый хәл булды. Күп кешеләр теләүчеләр бик күп булды, ләкин инде кызганычка каршы алар инде ләгә алмадылар. Әле бит яңа нәрсә икәнен белмиләр иде. Хәзер инде күрделәр, беренче сезонны белделәр. Хәзер инде теләүчеләр тагы да артты. Быел катнашучылар саны да күбрәк булган. Әлбәттә, чөнки әйтәмеш, ул вакытта без үзебез реклама ясап, үзебез анда мөрәҗәгать итеп, җыеп актив балаларны. Быел инде безгә гаризалар үзләре җибәреп, инде без үзебездән бик күп көч куймадык пиар өчен. Безнең татар бите үлә диләр, моңы ягыннан сайыга, сөйләшүчеләр кимегәннән кими бара. Әлеге конкурска карап нәрсә әйтә аласың? Моңны аңлаучылар, татарча чиста сөйләшүче балалар бармы? Менә бу бит инде мәсьәлә чыннан да бик актуаль, һәм безнең проектыбызда нәкъ менә шул проблемаларны хәл итәргә юнәлгәндер дип уйлыйм. Монда беләсезме нәрсә? Иң мөһиме. Монда тәҗрибәнең буыннан күчүе, шул моңның буыннан буынга күчүе. Нәкъ менә моны без күрәбез укытучының, остазларның үзләренең укучылары белән эшләүдә. Мәсәлән, аларның бит инде мастер-класслары үтә, аларның бездән дә ниндидер файда алалар алар. Һәм безнең тапшыруыбыз да әлеге татар моңын балалар арасында үсеп килүче, балалар арасында популярлаштыра. Һәм моң минемчә барыбер яшәячәк. Һәм ул безнең сабыйларыбызның күңелләрендә яши икән, аның киләчәге бар дигән сүз. Шулай бит. Алла теләсә шулай булыр дип өметләнәбез. Контент мөхәррир дигән сүзгә бәйләнәс килә. Контент телевидение эшләүчеләр аңлыйбыз. Менә Шаян ТВ өчен контент туплау ул нәрсәдән гыйбарәт? Беренчедән бу бик җаваплы эш, бик җаваплы. Чөнки безнең 24 сәгать дәвамында балалар каналы эшли. Анда безнең мультфильмнар, сериаллар, документаль сериаллар, кинолар. Һәм беренчедән монда ни өчен җаваплы? Чөнки без татар балаларына юнәлгән, безгә теләсә нәрсә күрсәтә алмыйбыз без. Алар сайлап алу этабы гына бик әллә ничә фильтрны үтә. Мәсәлән, мин бер күз белән карыйм, дубляж студиясе һәм безнең фокус группа дип әйтәбез инде балаларыбыз. Ягъни бу шундый зур эш белән гыйбарәт. Беренчедән сайлап алу менә бу диңгездә дөрес материалны, контентны. Икенчедән инде аларны безгә җәлеп итү, безгә күрсәтә алу мөмкинлеге. Рүзәл, сез үзегездә кичкенә кыз үстерәсез. Аның нинди мультфильмнарны аеруча карарга яратканына карап та сайлыйсыздыр, шулай бит? Әлбәттә, безнең гомумән Шаян ТВда яшь әти, әниләр алар бик күп. Аның шулай булуы кирәктер дә. Шулай булуы кирәктер дә, чөнки без бит монда хәзер менә аны нидә дә сизәсең. Режиссерлар, мәсәлән, алар инде шундый ниләр ясыйлар, тапшырулар ясыйлар, алар үзләренең балаларына кызыклы иттереп эшләргә тырышалар. Әлбәттә, минем үземнең дә кызым үскәч, менә кыз дигәч, шул вакытта килмәеп сөйләшә башладым. Әлбәттә, аның бик усал утырайым моңа. Бик усал утырай. Йомшарып киттем әлегә. Әлбәттә, аның нәрсә карауларын күздә тотып, ул бит инде әлбәттә өлкән кеше, ул бөтенләй башка төрле уйлый. Аңа бөтенләй башка төрле нәрсә кызык булырга мөмкин. Качак карыйсың да бит инде балаларның караган киноларын, тыңлаган музыкасын, бәттәш нәрсә инде бу, ничек аңлап та бетермәскә мөмкинсең. Әтисенең тавышын таныймы мультфильм караганда? Аерам? Минем тавыш мультфильмнарда юк әлегә. Әлегә юк. Гәрчә яңа мультфильмнар тавышландырылды дип беләбез, әйме? Бик ул эш бердә туктамый. Хәтта, мәсәлән, шул ук төрле пандемия вакытында да без бит эшне туктата алмыйбыз. Безнең көн сайын анда берничә серия мультфильм әзерләнеп тора. Хәзерге вакытта дубляж студиясе зур эш эшләде. Әле безгә ничә генә яшь бит, біз бит әле бик яшьләр. Шул вакыт эчендә ялгышмасам, менә безнең сентябрь әлегә саналмаган, августны санап 5800, 5900 серия
тәрҗемә ителгән, бу тавышландырылган, бу беренчедән тәрҗемә ителгән, һәм бу рус теленнән генә түгел, инглиз теленнән дә, башка телләрдән, казах теленнән дә, анда Кытай, Корея. Сөйләнгә әйләнеп кайтык. Сөйләнне кайчан һәм кайда кары башлаячаклар? Тамашачыларны нәрсә көтә? Тамашачыларны әлбәттә теге былтыргы сезонны караган кешеләр аларга инде бик күп аңлатасы түгел, ләкин инде әле безнең сәйлән белән таныш булмаган тамашачыларга без әйтә алабыз. Беренчедән бу балаларның ихлас теге тавышлары, аларның менә бу үсешләре проект дәвамында әлбәттә бу аларга тәҗрибә һәм инде тамашачы нәрсә көтә дигәндә ул әйбәт шоу. Чөнки, мәсәлән, бу бит инде реалити шоу дип әйтергә мөмкин. Монда жюри әгъзалары, монда бала калтырап тора аларның сүзләреннән. Һәм кемдер җиңәргә тиеш. Бу үзеннән үзе бит инде. Кемдер җиңелергә тиеш. Кемдер җиңелергә тиеш. Бу бит инде кызык. Карау кызык. Һәм алар арасында бергәләнүче алып баручы Рүзәл. Алар арасында теге балаларны яклап торучы, әзрәк теге сүзләрне йомшартучы. Әлбәттә мин. Уңышлар сиңа. Кунакка килгән өчен бик зур рәхмәт. Әлеге бәйге нәтиҗәле булсын һәм дәвамлы булсын әлбәттә. Амин шулай. Бик зур рәхмәт, Рүзәл. Бездә кунакта хезмәттәшебез Шаян ТВ телеканалының контент мөхәррире Рүзәл Әхмәдиев иде. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бала күңеленә барып җитәр өчен үзеңә дә саф, чиста күңелле булырга кирәк ди шагыйрә Эльзирә Вәлиуллина. Табигатьне бик яратабыз, үземдә, кызымда, гаиләбез белән табигатьтә еш булырга тырышабыз. Инде иҗатыма килгәндә, һәрбер язучы өстәл артына утырганда шәп әсәр тусын иде дигән теләктә язырга утыра. Мин дә инде менә үз чиратымда шушы соңгы вакытны чыккан, балалар өчен чыккан буяу китапларымны, раскраска китапларымны инде баланың игътибарын җәлеп итү өчен балаларга якынаю нисбәтеннән чыгардым. Һәм инде балалар бик яратып кабул итә, алар бик яратып буйлар. Балалар китабы нинди булырга тиеш дигәннән, балалар китабы эчтәлекле вә кызыклы булырга тиеш дип саныйм. Аны кулга алгач, баланың беренче әти-әнисе укуында эчтәлеген ишетсә, ул шушы эчтәлеккә нигезләнеп, инде шушы китаптагы, буяу өчен чыгарылган китаптагы рәсемнәрне бик теләп башкара, бик теләп буйый. Безнең өлкәнәюебез дә, олгаюыбыз да ул балачак иленнән килә. Балачактагы хатирәләр, балачактагы истәлекләр күңелдә мәңге кала. Менә үземнең дә, минем әниемнең ничек мине шигырь ятларга өйрәтүләре күз алдымда. Ул мине урындыкка бастырып, образларга кирип, менә артистларча сәнгатьле иттереп, матур иттереп сөйләтергә өйрәтә иде. Инде әтием бик күп китаплар укырга ярата иде. Менә балачак илендәге хатирәләр беркайчан онытылмый, ул безгә әти-әнидән күчә, мирас буларак безгә бирелә. Шуңа күрә дәген балаларыбыз балалар китабын күбрәк укып үссеннәр иде дигән теләктә калам. Балалар өчен язылган шигырь җиләкле вакытларны искә алып белү кирәк. Ни арада быел тагын җиләк вакыты җиткән. Әби әйтә, күршеләрди иртүк җиләккә киткән. Сез һаман йоклап ятасыз, сезгә җиләк калмый ди. Әбиегез кайнатмалар, компот ясый алмый ди. Җыендык та киттек өчәү, өчебездә дә җиләк. Урман аланына кирсәк, ятып җыешлы җиләк. Вәт ичмасам туры килдек. Тап булдык урынына, былай булса күршеләрнең чиртәбез борынына. Урамга чыккан әбекәй, безнең кайтканны күргәч, җиләкләребезгә шыплап, җиләк тулганын белгәч, аркаларыбыздан сиде, бигрәкләр сөенде, күршеләр җиләксез кайткан, тапмаган дип көенде.
Әйтті інім бабай кебек, жиырып қаш бұрынын. Жиләкнің балалараның білу керек урынын. Мұхтарам тамашашыларыбыз, тапшыруыбыздың 10 сентябрь шығарылышы тәмам. Атна кеш күнін түгәлләп, біз сізні жымға шығарылышына шақырып қалабыз. Казанның Кадыш бистәсендә эшләп килүче мәчет әле чагыштырмача яңа корылма. Ул үзенең асыл миссиясен халыкны иманга өндәү эшен алып бара. Камәрия Миначева белән Җәүһәрия апа Исхакова сугыш чоры балалары. Күпне кичерергә, байтак сынауларны үтәргә насыйп була әлеге буын балаларына. Сугыш ветераны Гыйният Усманов дәһшәтле юлларны узганда да көндәлегеннән аерылмаган. Солдатның саф хисләрен саклаучы әлеге куен дәфтәре бүген балалары өчен иң кадерле ядкәр. Казанда яңа биналар, төзекләндерелгән корылмалар ачылып тора. Күптән түгел Республика Милли китапханәсе өй туен үткәрде. Китап патшалыгының яңа бинасына бергәләп күз салырбыз. Бүгінгі күн көңілігізге шатлық, тәнігізге сихәт, иегізге иминлік алып келсін. Язның бір күні ел туйдыра. Күзнің бір күні ол менә шул ел туйдырылықны жиып алырға мөмкинлек бирә. 2 сағат дәвамында сезнең белән Манзара тапшыруының иҗат төркеме алып баручылары Ландыш Хусейнова белән Алмаз Гәрәев иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтлеләребез. Рәхмәт, Алмаз, сезгә дә. Иҗади уңышлар телим.